Эй. Нәрсә булды, Шарапҗан? Локдаунга иртәрәк киттем ахры. Башым шартлый дип торам. Ник, нәрсә булды? Ник, ник? Син нәрсә, совсем хәбәрләр тыңламыйсың, что ли, ул? Э? Алар бит синең кәеф кебек. Көненә 15 тапкыр үзгәреп тора. Менә кара син. Мәсәлән, каядыр барырга ярый, ә каядыр ярамый. Ярый торган җиргә барасың, анда уже ярамый. Менә утызыннан соң эшләргә ярамый, ә вроде ярый. Кая монда логика? Син аңладыңмы? Юк. Менә мин дә аңламадым. Ничек монда баш шартламасын? Шартласа, больницага бар. Какой больниц? Какой больниц? Отпадает. Бер баш белән барып, целый букет җыеп кайтасым юк, потому что алар анда бөтенесе бер тишектә хәзер. Кемнең температура, кемнең коронавирус, кемнең геморрой. Соң, алайса ял итәргә барыйк. Мәсәлән, Сочига. Все, опоздал. Кичә интернеттан карадым уже, бөтен билетлар распроданный. Син миңа шуны аңлат. Утызыннан соң локдаун, а ял итәргә баралар. Кая монда логика? Твоя моя не понимать и меня не волновать. Все.